Менә Бойдоны әни ясады. Менә ул үзе җыеп хронология буенча ясады уланы. Менә әле бу үзләре безнең бәләкәй чаклар. Шәһәрдәшебез Хартия Мөхетдинова кызлары Руфия белән Әлфия янәшәсендә үткән гомер юлларын барлап утыра. Фотосурәтләрдә бала чак, яшь үсмер вакытлары, авылдашы Госман белән гаилә корган, балалар үстергән чаклары. Госман Геннадьевич белән 3 ел йөреп инде кавыштык. Ул әле 3-нче курсында гына укыйдыр иде. Мин эшлидер идем инде. Шулай итеп тормыш башладык. 3 балабыз. Алысы, аларны үстереп, мына укытып, тормышка бирдек инде, тормыш итәләр. Аксубай районы егете белән кызын язмыш кайларда гына йөртмәгән. Хартиопа хезмәт юлын хисапчы буларак Казанда башлап җибәргән. Гаиләсе белән исә Балык бистәсе, Кам тамагы, Лаеш Сорман районнарында яшәргә туры килгән. 1973 елда Зәйгә килеп төпләнгәннәр. Бүген аның инде зур бәйрәм. Балалары, оныклары 90 яшьлек юбилее белән тәбрикләргә җыелган. Безгә аны гомер буе үрнәк булды. Ул безне эшләргә өйрәтте, эшне яратып эшләргә өйрәтте. Үзе эшләп безне аш-сулар пешерергә, хуҗабикә, яхшы хуҗабикә булып үстерде кызларны. Укыттылар, бөтен нәрсәне әнидән өйрәндек. Әни безнең бик позитивный кеше. Авыр вакытларда да үтә ул. Гомер иртәгә икенче төрле була ул. Түзегез балалар, дип әйткәч, ничек түзмисең инде? Иң кадерле кешем минем әнием. Әниме минем мәхәббәтем сүзләр белән әйтерлек түгел. Мин аны минут саен гел искә алып торам. Ничек икән, нәрсә эшли икән, сагына торгандыр. Менә елына 2 мәртәбә кайтып киләбез. Пермдә генә торгач, монда бик якын хәзер. Бик яратабыз, кызларым да бик ярата аны. Үзе дә инде шундый гел шалтыратып тора, үзләрен туган көннәре белән барысында тәбрикли. Мондагы ыныкларга да, ярак торган ыныкларны да барысында бер күрә. Китаплар укый, кроссвордлар чишә, дөнья яңалыклары белән танышып бара, пульс клубына йөри, Скандинавияча йөрүне үз итә, урамга чыга алмаган көннәрендә күнегүләрне өйдә ясый. 90 яшьтә дә күңелсезләнеп утырырга вакыты юк юбилярның. Хәер, күңелсезләнү нәрсәгәдер ризасызлык белдереп утыру аңа хас сыйфатлар да түгел. Хәрәкәт, спортны яратадыр идек, яраттык, лыжада йөрдек, кышын, бакча үскәндә мин велосипедта йөрдем. Велосипед. Безнең башка транспорт юк иде. Бүген юбилярга барысы да иң изге теләкләрен генә җиткерә. Үзләре пенсия яшендә булсалар да, әниләрен теләкләр итеп саныйлар. Кайгыда да, шатлыкта да аның янына килеп юану бәхетенә ия алар. Әнигә инде Ходай гомер күпме биргән, исәнлектә, саулыкта бәхетле булып яшәргә телибез. Әл безне шатландырып, әни булганда бит әле ул бездә бала. Мин әнине бик яратам. Тагын исән сау, үзенең аяклары белән, үзенең башы белән, кешегә кымачаулмыйча гына, үз исән сау гына яшәсен. Күпме Алла биргән тагын. Амин. Хартия Мөхетдинова олы юбилее уңайыннан район җитәкчелеге тәбрикләүләрен дә кабул итте. Ил президенты Владимир Путинның котлау открыткасында тапшырдылар аңа. Концерт төркеме иң матур җырларын бүләк итте.